Исәміз Шалы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мен Румил Карамиев. Хәзер игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Су керергә теләгән 2 яшүсмер өчен ял көннәре күңелсез тәмамланды. Фаҗигале хәлләр шәһәрнең төрле урыннарында теркәлде. Банк карталарынан акча югалу очраклары артта югалган иң кечкенә сумма 1000 ә иң зурысы 200 000 сумны тәшкил итә. Әни җылысына гаилә назына мохтаҗ балалар. Балаларны яклау көнендә яңалыклар тапшыруында яңа сәхифә стартала. Зур тизлектә авыр йөк машиналарын буйсындыралар. Магистраль автопоездларны йөртүчеләр һөнәри осталыкларын сынады. Көн дәвамында туры эфирда кызыклы мавыктыргыч сорауларга кечкенә шәһәрдәшләр җавап бирде. Күңел радиосында балаларны яклау көнен билгеләп үттеләр. Шәһәрдә агымдагы елда 340 квадрат метр торак йорт куллануга тапшырылырга тиеш. Шуның 18 квадрат метры социаль ипотека буенча. Бу бик аз дип белдерде Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр башкарма комитетының беренче урынбасары Ринат Абдуллин. Июнь аенда социаль ипотека программасы буенча 2 йорт куллануга тапшырылачак. Хәзерге вакытта 63-нче микрорайонны үзләштерү буенча сөйләшүләр алып барыла. В настоящее время получены технические условия, выполнен расчет. Бүгенге көнгә техник шартлар билгеләнде, территорияны инженер челтәрләре белән тәэмин итү өчен кирәкле сумма ачыкланды. Бу микрорайонны үзләштерү өчен 1 миллиардтан артык акча кирәк. Быел шәһәрдә 11 яңа спорт мәйданы төзеләчәк. Әлеге мәйданнар күзәтү астында булсын өчен аларны мәктәп территориялары янында урнаштырачаклар. Спортивные площадки не должны пустовать. Спорт мәйданнары буш торырга тиеш түгел, аларның хуҗасы мәктәп булырга тиеш. Мәктәпләр аның төзеклеге, кулланылышы һәм спорт җайламалары өчен җавап бирәчәк. Ял көннәре су керергә теләгән 2 яшүсмер өчен күңелсез тәмамланды. Фаҗигале хәл шәһәрнең төрле урыннарында була. Ярбуй паркында күлне йөзеп чыгарга теләгән егет бата башлый, аны коткаралар. Ул хәзер ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә. Шул ук көндә көндезге сәгать 1дә Гест пистәсендәге тагын бер фаҗига теркәлә. Бу юлы егетне коткара алмыйлар. Остановка безнең центральный дивизионда. Вот анда кыйын атырган урыннар, которые не санкционированы русча әйткәндә. Вот шул яшьлек малай, подросток, егет, бала күпердән кыйнырга барып, дуслары белән күпердән сикереп, вот анда безнең суның тирәнлеге 5-6 метр, 6 метр. Шуның өчен шунда йөзә белмәй, шунда бата. Банк карталарының акча югалу очраклары артты. Югалган иң кечкенә сумма 1000 ә иң зурысы 200 000 сумны тәшкил итә. Хокук сакчылары белдерүенчә, мошенниклар әлеге суммаларны бер юлы түгел, ә өлештә ала. Шул сәбәпле банк картасы хуҗасы акчаның кимүен сизми дә кала. Хәзер акчаны шәхси банк карталары аша урлауның күп төрле суллары бар. Гадәттә мошенниклар телефонга 900 номерыннан картаның блоклану турында СМС хәбәр юллый. Они говорят... Мошенниклар СМС җибәреп карта белән күптәннән кулланмаулары турында әйтә. Аны активлаштырырга тәкъдим итәләр. Зыян күрүче чыннан да 2 ай буена банк картасыннан файдаланмаган булып чыга. Мошенниклар картаның яшерен номерын хәбәр итүләрен сорый. Зыян күрүче ул сораганны эшли. Моннан соң берничә минутта үтми картадан акча югала. Шәһәрдә велосипед урлау очраклары да артта. 2015 елның 5 ае эчендә 30 велосипед урланган. Бу хакта Ичке эшләр идарәсендә узган брифингта хәбәр иттеләр. Хокук сакчылары гадәттә велосипед хуҗалары үзләре гаепле ди, чөнки алар 2 тәгәрмәчле транспортны ышанычсыз урында калдыра. Бу кибет тирәләре, йорт подъездлары. Караклар исә велосипедны урлап яңадан очсызга сата. Мондый җинаять өчен 2 елдан алып 5 елга кадәр иректән мәхрүм итү каралган. Әмма караклар арасында велосипедны күңел ачу өчен урлаучылар да юк түгел. Просматриваем видео. Видеоязмада велосипедны кызлар урлап китүе ачык күренде. Аларның кем икәнен ачыклап кулга алдык. Алар бәлег булмаган балалар булып чыкты. Велосипедны йөреп килү өчен генә урлаганнар. Бүген халыкара балаларны яклау көне беренче тапкыр бу бәйрәмне 90 ел элек Кытайда ятим балалар белән уздырганнар. Россиядә балаларны яклау көне 1950 елдан бирле уздырыла. Ана максаты җәмәгатьчелеккә балаларның яклауга мохтаҗ булуын искә төшерү. Халыкара балаларны яклау көнендә шәһәрнең төрле мәйданнарында уеннар, бәйгеләр, концертлар оештырылды. Бүген энтузиастлар бульварында волонтер хәйрия фонды хастаханә клоуннарын чакырды. Бирдә шулай ук төрле бәйгеләрдә катнашып, бүләкләр оту мөмкинлеге дә бар иде. Мы завершим это. Ахырдан без Россия күләм акциягә кушылабыз. Ул барлык балалар да дус булырга тели дип атала. Бөтенебез кулга кул тотынышып күмәк җыр башкарачакбыз.
Мин балаларга сәламәтлек телим, бишлеге укысыннар. Әйбәт укысыннар, әтиләрнең сүзләрен тыңласыннар. Авыртмасыннар. Бүте балалар үссеннәр, бүте балалар укысыннар. Бәйрәм көнне Яңа Хәйрия фонды үзләренең беренче эш көнен башлады. Шалда сәламәт балалар фонды ачылды. Алар да Фонтан базарында урнашкан офислар янында балалар өчен бәйрәм оештырды. Главная задача нашего фонда — Фондның төп бурычы мохтаҗ булган балаларга ярдәм кулы сузу. Без авыру балаларга гына түгел, имин булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүчеләргә дә ярдәм итәбез. Могҗизалар тартмасы икенче тапкыр ачылды. Балалар көне уңайнан узган ялларда Азатлык мәйданында гаилә бәйрәме узды. Фестивальдә ДЦП «Чудо дети» фонды балалары коррекция мәктәпләрендә укучылар да катнашты. Бәйрәм 6 сәгатькә якын барды. Балаларның тик утыруга 1 минут вакытлары да юк иде. Алар өчен төрле интерактив мәйданчыклар, җыр бию, төрле флешмоблар оештырылды. Акция Мәрхәмәтле йөрәкләр берләшмәсе Союз добрых сердец башлангычы белән узды. Оешма 100 000 сум күләмендә республика гранты тотты. Бу акча клоун киемнәре тегүгә киткән клоуннар авырулар рольләрен уйнады, балалар аларны дәвалады. Мы приглашали именно особенных детей. Без бирегә сәламәтлекләре шикле балаларны чакырдык, аларның сәламәт балалар белән бергә төрле чараларда катнашуын теләдек. Балаларны яклау көне тик арабызда әни җылысына гаилә назына мохтаҗ балалар да бар. Алар тилмереп газиз кешеләрен көтә. Әйе, балалар йортындагы бу балалар турында хөкүмәт кайгырта. Алар янда ягымлы тәрбиячеләр, тик сабыйларга барыбер әти-әни кирәк. Бүген без яңалыклар новости чыгарылышы кысаларында ятим балалар турында проектыбызны башлап җибәрәбез. Бәлки шәһәрдәшләребез арасында да бу бер гөнаһсыз кыз һәм малайларны гаиләләренә сыйндырырга теләүче олы йөрәкле кешеләр табылар. Әдилә киләчәктә музыкант булачак. 2 яшьлек бу кызчык турында тәрбиячеләре шулай ди. Ул теләсә нинди аваздан көй чыгара, үзенчә биеп тә ала, җыр һәм токмакларны бик ярата. Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Это сорока, сорока. Да, вот они, полетели на головочку, сели. Вот так они полетели, далеко полетели. Әдиләнең үзәк нерв системасына зыян килгән, психомотор һәм сөйләм үсешендә тоткарлык сизелә. Шулай да кызда алга омтылыш зур. Укытучы һәм тәрбиячеләре ярдәме белән ул көн саен алга бара. Дядя, она повторяет уже за взрослыми слова, некоторые слоги, очень хорошо реагирует. Ты спасибо говоришь, это мы говорим спасибо. Да, Аделечка, умница, ты молодец у меня. Әдиләнең тагын бер шатлыгы, ул әле күптән түгел генә йөри башлаган, осталыгын безгә дә күрсәтте. Дигән ул шатлыгын уртаклашырга янында әти-әнисе генә юк. Аделя хорошая девочка. Да, она очень хорошая. Она и себя любит, и всех вокруг. Ей очень нужны мама и папа. Она очень хочет семью, правда, Аделя? Инвалид балаларны уллыкка һәм кызлыкка яки опекунлыкка алучыларга бүген хөкүмәт тарафыннан җитди ярдәм күрсәтелә. Если родители решили усыновить ребенка старше 7 лет, ата-ана 7 яшьтән зуррак баланы яки инвалид баланы яки бер туганнарны уллыкка алырга тели икән, бу гаиләләргә матди ярдәм күрсәтелә. Аның суммасы 2013 елда 100 000 сум иде. Ул ел саен индексацияләнә. Хәзер бу ярдәм 105 000 сум тирәсе. Әдиләне гаиләләренә сыйндырырга теләүчеләр булса, алар экраннарда күрсәтелгән телефон номерына шылтырата ала. Мы здесь любим, но надеемся, что в семье ее будут любить в 100 раз больше. И она ответит тем же, потому что она очень ласковая и добрая девочка. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Алда безне реклама чыгарылыш көтә, ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк, бездән аерылмагыз. Зур тизлектә авыр йөк машиналарын буйсындыралар. Магистраль автопоездларны йөртүчеләр һөнәри осталыкларын сынады. Көн дәвамында туры эфирда кызыклы мавыктыргыч сорауларга кичкенә шәһәрдәшләр җавап бирде. Күңел радиосында балаларны яклау көнен билгеләп үттеләр. Декоративный камень и жидкие обои, полиуретановая лепнина и 3D-панели, фальшбалки под дерево и декоративная штукатурка. Огромный ассортимент, доставка до объекта. Салон «Арт-Декор», Орловский базар, 2-й этаж.
Күңел радиосы Тукай районы Сабан туена чакыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхамова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йолдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Камгес Энергострой капиталь төзелеш идарәсе җаваплылыгы шикле җәмгыять. Сіз яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Бірінші елден социаль иминетләштерү фонды төрле сәбәпләр аркасында эшли алмаган көннәр өчен төләүләрне турыдан-туры иминетләштерелгән гражданнарның исәп-хисап счетына күчерәчәк. Моңа авыру сәбәпләшкә килмәү, бала туга пособие йөклелек чоры өчен пособие һәм башкалар керә. Моның өчен эш белән тәэмин итүче оешма тиешле документларны иминетләштерү фондына җибәрергә тиеш. Бу кагыйдә гамәлгә керү белән төләүләрнең суммасы артмый, бары тик иминетләштерүчегә акча алу процессы гына җиңеләя. Тулырак мәгълүматны 71 50 47 телефон аша шалтыратып белергә мөмкин. Куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе тәмам. Әлеге бәйге кысаларында республика буенча мәктәп укучылары юл йөрү кагыйдәләренә төшенде. Беренче ярдәм күрсәтергә дә өйрәнде. Хәзер Татарстанда яшь инспекторлар саны 230-га якын. Бәйгегә нәтиҗәләр ясаганчы балалар берничә сынау узды. Алар юл йөрү кагыйдәләрен белүләрен республика дәрәҗәсендә аклады. Беренче ярдәм күрсәтте һәм велосипедта кагыйдәләрне бозмыйча йөрделәр. Миңа бик ошады бу конкурста уйнарга да. Мин үземә күп дуслар алдым. Великта йөрергә өйрәндем. Миңа монда бик ошады. Юлда карармын машиналарны, знакларны. Миңа бик инде күп знаниялар бирде. Безгә ул киләчәктә бик тә булышачак. Бик тә иң ныгы безгә ошады велосипедларда йөрү. Безне анда мактадылар, иң әйбәт малайлар дип. Бәйге берничә этаптан торды. Ул район, шәһәр дәрәҗәләрендә узды. Биремнәрне иң яхшы үтәүчеләр генә республика турына үтте. Оештыручылар бу бәйге ярдәмендә балалар катнашында юл хәрәкәтләре кимер дип ышана. Биредә катнашуны автомәктәптә укып чыгуга тиңлиләр. Без әлеге бәйгедә катнашучы малайлар һәм кызлар, аларның дуслары, якыннары, туганнары, әти-әниләре юл йөрү кагыйдәләрен белә дип уйлыйбыз. Димәк, алар исән-сау йөриячәк. Республика күләмендә узган бәйге нәтиҗәләре шәһәрдәшләрнең белемнәрен тагын бер кат раслады. Шаллы командасы 2 һәм 3 урыннарга лаек дип табылды. Беренче урынны Казан командасы яулады. Гүзәл Шигапова, Ксения Антонова, яңалыклар. Магистраль автопоезд йөртүчеләре үз һөнәри осталыкларын күрсәтте. Тамашачыларның күңелен яулаган әлеге бәйге 8-нче елын оештырыла. Ел сайын анда Россия төбәкләреннән генә түгел, якын чит илләрдән килгән машина йөртүчеләр дә катнаша. Быел бәйге җиңүнең 70 еллыгына һәм Россиянең атказанган спорт мастеры Илгизәр Мәрдиев истәлегенә багышланды. Зур йөк машиналары бәйгесен хәбәрчебез дә күреп кайтты. Зур йөк машиналарын йөртүчеләр арасында бердән-бер хатын-кыз Анна Абухова. Ул 2-нче елын катнаша. Иратлар белән бер рәттән сынаулар уза. Барысында хатасыз башкарды, әмма вакытын гына күбрәк сарыф итте. Узган ел фиништан соң 10-15 минутка телсез калдым, хәтта сөйләшә дә алмадым. Дулкынлануым шундый көчле иде. Быел инде яхшырак, үз өстемдә алга таба да эшләячәкмен. 8-нче тапкыр әлеге бәйгенең нәкъ менә безнең шәһәрдә үткәрелүенә бик шатланам. Чаллыда мондый йөк машиналары җитештерергә һәм килгән шәһәрдәшләр аларның нәрсәгә сәләтле икәнлекләрен үз күзләре белән күрә ала. Мондый машиналар белән идарә итү җиңелләрдән түгел, һәрбер көпчәкнең габаритларını туя белергә кирәк.
Бәйгедә 40 кеше катнашты. Һәрбер кеше өчен ул мөһим, чөнки алар үзләренең осталыкларын гына күрсәтеп калмый, иң беренче чиратта нәрсәгә сәләтле икәнлекләрен тикшереп карый. Бәйгене кызыксынып күзәтүчеләр саны да елдан-ел ишәя. Кайберәүләр өчен хәтта әлеге конкурс тормышларында истәлекле вакыйга булып кирип калган. Беренче тапкыр гына йөрмибез инде, 10 елдан бирле. Шунда безнең балабызга җан керде как раз соревнованиене караганда. Бәйгенең җиңүчеләре булып Чаллының Kama Trax командасы танылды. Олар соңгы 4 ел дәвамында беренче урынны бирмәгән Essen Production командасы йөртүчеләреннән өстен чыкты. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, яңалыклар. Прометей каратэ мәктәбе 25 еллыгын билгеләп үтте. Әлеге мәктәпкә нигез салу, аның укытучылары һәм тәрбияләнгән спортчылар, әлбәттә, сираттагы сөйләшү шулар турында булачак. Прометей каратэ мәктәбенә 90-нчы елларда түгел, эртәрәк нигез салына. 1981 елның 19 февралендә тренерлар беренче дәрес бирәләр. Нәкъ бу елның азагында Югары Совет Президиумы каратэ белән шөгыльләнүне тыю турында боерык чыгара. Совет чорындагы башка күп кенә каратэ мәктәпләре кебек үк Прометей яшерен эшли башлый. Мы ушли в подвал и продолжали заниматься карате, соответственно. Без подвалда каратэ белән шөгыльләнүебезне дәвам иттек. Тәҗрибә туплап, 90-нчы елда кул сугышы мәктәбен ачтык. Мәктәпнең туган елы итеп нәкъ менә 90-нчы елны саныйбыз. Александра Кустовская мәктәпнең зур горурлыгы. Сашага нибары 11 яшь. Ул Россия һәм Европа чемпионатлары призеры. 3 тапкыр дөнья кубогы җиңүчесе һәм дөнья чемпионы. Күптән түгел кыз Европа беренчелегеннән көмеш медаль алып кайтты. Заняла второе место, но это хорошо. Икенче урын гына яуласам да Европа ярышларында бу яхшы күрсәткеч дип уйлыйм. Моңа кадәр дә икенче урын алганым бар иде. Финалда җиңелү бик кызганыч булды. Икенче юлы җиңүче булырмын әле. Мәктәптә тренерлар һәм укучылар гел алмашынып торды. Әмма араларында мәктәп оешканнан бирле эшләүчеләр дә бар. Алар чемпионнар тәрбияли дә инде. Мен карате белән шөгыльләнә башладым 20 ел электән. Башта телевизордан кинолар карап, аннары безнең мәктәптә секция ачылды. Ушу белән Майковская Татьяна белән бергә йөри башладык. Ушу биткәч каратега күчтек. Шуннан инде карате белән шөгыльләндек. Прометей мәктәбе көрәшнең 3 төренә өйрәтә. Бу карате, айкидо һәм кул сугышы. Бер залда дистәләгән елларын әлеге көрәш төрләренә багышлаучылар һәм спортка яңа гына килүчеләр шөгыльләнә. Инде 25 ел буена мәктәп шәһәрдәшләрне көнчыгыш көрәш сәнгатенә өйрәтә. Айгөл Юнусова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Финансистлар үзләрен исәп-хисап өлкәсендә түгел, спортта да көчле икәнен исбат иттеләр. Белгечләр спартакиадасы бу елларда төзүчеләр стадионда үтте. Ярышларда 14 команда катнашты. Алар 100 метрга йөгерү, гранат ыргыту, озынлыкка сикерү, ату, эстафета дисциплиналарында көч сынаштылар. Беренче урынны Татвинбанк командасы алды. Финансистлар спартакиадасы 5-нче елын оештырыла. Спорт уңышлар мин телим бөтен коллективларга. Бүген без норм ГТОларны бирергә тырышабыз. Шәһәр шакырында Кабаттан нәни шәкердәшләребезгә әйләнеп кайтасы килә. Бәйрәм уңайыннан алар безнең редакциябездә дә кунакта булды. Күңел радиосы махсус бәйге оештырды. Аның кысаларында көне буе балаларга кызыклы мактыргыч сораулар яудырдылар. Кичкенәдә туры эфирга шалтыратып аларга җаваплар бирде. Беренче җиңүчеләр инде билгеле. Аларга татарча энциклопедия, татар телендә мультфильмнар, дисклары, аттракционнарга бушка билетлар да тапшырдылар. Сорауым булды, Ташкенттан чыгып, бу Италиядә иң узын дип әйттеләр. Мин башта уйладым узак, әнием әйтте, ул мост из веревок диде. Һәм мин шулай әйттем дә, дөрес булды. Иртән торгач ишетеп калдым да, звонитырга булдым. Сорау Дмитрий Виноградов нәмәнде металл тауып чыккан дигән. Ответы фосфор булды. Фосфор.
Бүгін күн дәвамында Көңіл радиосы дулкыннарында балалар шигырьләр сөйләде. Моның өчен теләгән һәркем студияга килеп, яраткан шигырь юлларын яздыра алды. Иң кичкенә шигырь сөйләүче Зәринә. Biz konkursta cevap aytib jindek. Менә хәзер biz монда килдек радиога. Мин Күңел радиосын бик яратып тыңлыйм. Анда җырлар, шигырьләрне үзем дә яратам. Біз сізге жеткіресі соңғы мәгълүматыбыз дейін мен сізден белән саблашам. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында һичшиксез очрашырбыз.